Müсағит Хабибуллин. Илчегә үлем юк. Баш казый Аллаһ Тәгаләгә мөрәҗәгать иткәндәй, ике кулын күккә күтәреп, иреннәрен кыймылдатып кына нидер укыды, аннары әле бер казыйга, әле икенчесенә карап алды. Янәсе тегеләрдән ризалык сорады. Казыйлар аларга ияреп, шәйх Игәнәй һәм хан үзе килешеп ияк кактылар. Шуннан әл-Казый Ишкул ил иминлегенә авырлык китергән, балих булыр булмас хан оныгына кул күтәргән вәзир Исхакның башын кисәргә. Җаллат хөкемне каршы яктан тоташ карадан киенгән җаллат керде. Ул ашыкмый гына гадәти эшен башкарган берәүдәй вәзир Исхакны түмәр янына тезләндерде. Шулай ук ашыкмый гына хөкем ителгән вәзирнең башын түмәргә салды. Шул чак Кәтип Хафиз Сәлим хан алдына килеп тезләнде. Кичерегез аны, ханиям. Аллаһ хакы өчен кичерегез. Вәзир Исхакның гаебе юк. Ул гаепсез. Углан исән дип әйтергә теләде Кәтип Хафиз, ләкин соң иде инде. Артында җаллат балтасының дык итүен ишетеп, әйләнеп карады. Һәм вәзир Исхакның канлы гәүдәсен күрде дә, ике кулы белән йөзен каплап сыгылып төште. Монысын зинданга илтеп ябыгыз, дип сикереп торды Сәлим хан. Шул мәлдә Кара Пулатка бәрелә сугыла ханбикә килеп керде. Килеп керде дә Исхакның җансыз гәүдәсен күрүгә шырыйлап кычкырып җибәрде. Ханияң, нишләвең бу? Кылма явызлык, явызлык сиңа һәр чак явызлык китерде. Эй Ходаем, алып чыгыгыз моннан ханбикәне. Хан буйрыгын үтәргә дип җан сакчылары ханбикәгә ташландылар. Әмма Зөбәрҗәт аларны селтәп кенә җибәрде һәм ханга таба атлады. Егерме икенче бүлек. Болгар тәхетенә утырганнан бирле Сәлим хан бик күп кешеләрнең башына җитте. Алар арасында тәгаен гөнаһсызлары да булгандыр. Я Алла, барысы да синең кулыңдадыр. Иншалла ул җәзага тарттырган адәмнәрнең җаннары оҗмахта булыр. Нишләмәк кирәк? Буйсынмаган, баш бирмәгәннәргә, кашкыннарга, казакларга бердән бер чара баш кистерүдер. Җәза биргәндә ни шәфкатьсез булса да, Сәлим хан күңеленнән Аллаһ Тәгаләдән мәрхәмәт сорады. Бөтен булган языкны казыйларга җалладына төшерүен үтенде. Җаллат балтасында кан кипмәвен белеп ишетеп торган сарай халкы да куркуга калды. Бу курку хәтта ага базарга да барып җитте. Хан ага базарга юнәлдеме, куштан халык җил алганда юкка чыкты. Әмма Сәлим ханга явызлык бары тик явызлык китерә торды. Аңа корбан эзлисе юк иде. Алар үзләре аның кул астына килә тордылар. Мәгәр хан соңгы елларда халык алдына бик сирәк чыкты. Күп очракта киңәшчеләре аша хәбәрдар булды. Киңәшчеләре исә хан алдында ялагайланды, юмакайланды, сырпаланды, шын хәлне сөйләүдән курыкты. Дөрес, шамадан уздырып җибәрүчеләре дә бар иде. Әмма ул аларны кичерде. Чөнки балланган сүзләрне тыңлау рәхәт, татлы вә төче сүзләргә өйрәнеп, гадәтләнеп киткән иде инде. Кайбер куштаннары аны пәйгамбәр итте. Сәлим хан белә иде. Ул пәйгамбәр түгел, әмма күңел зурлануы барыбер теләп кабул итәр иде. Болгарда аңа баш бирмәгән, аның турында уйлаганын әйтердәй бары тик ике зат бар иде. Ханбикә Зөбәрҗәт һәм өлкән угланы Әмир Хаҗи. Вәзирнең башын кистергәч, ханбикәсе казыйлар һәм җан сакчылары алдында шәрелди, син Газраил, син баш кисәр дип кычкырды. Мәгәр Сәлим хан Зөбәрҗәт ханбикәдән ул кадәр курыкмый иде. Хатын-кыз шәпшер дә туктар. Ахыр чиктә ул ил тынычлыгы, дәүләт иминлеге өчен кыла бу явызлыкларны. Болгар бай, җитешле яши. Урыслар әйтмешли, монда бер кайчанда сөт елгалары акмаган, зәңгәр һавадан кисмәкләргә бал таммаган. Барысы да хан тырышлыгы белән килгәндер. Аннары Улуг хан дип халык та солтаният илләрендәге кебек ул атланган атның тояк изен үпми. Хаганысы, Болгар гадәттә булганырга ярата, булгана, тулгана үз юлын эзли.
Тапканы сабырлана, әміне тапмаганы белән эшләр хәтәррәк. Юк бар эшендә дәгъвалаша башлый, хакыйкать эзли. Моны сабырландыру өчен кудрәт, дәһшәт кирәк. Ә дәһшәт дигән Сәлим ханда бар, һәммәсе дә курка. Хаганысы, өлкән угланы дәшмәс булды. Мәгәр үпкәләр җае да юк, үз каны. Күр инде син аны, ямшы җибәрә, килми, хат яза, җавап юк. Имеш кирмән күтәрә, вакыты тар. Кемнең вакыты күп, атаңныңмы? Хәзер мин сиңа үзем барып төшәрем. Әйе, үзем, шакыр мин итми. Һәм буш кул белән түгел, гаскәр белән, гаскәр. Хәер, шуңа охшаш хәл борынгы Булгарда да булган түгелмесең? Улуг хан Кубрат хазарлар яу килүен ишеткәч, өлкән угланы Батбайга ямшысын җибәрә. Илгә яу килә, ярдәмгә чык. Әмма Батбай угланы атасына җавап та бирми, ярдәмгә дә килми. Кем моңа гаеплесең? Һичшиксез бабабыз Улуг хан Кубрат хаталанган. Аңа әүвәл угланы кырына яу шабасы иде. Баш бирмәс угланын акылга утыртасы, ил гаскәрен үз канаты астына җыясы иде. Юк, сабыр итәргә булган. Ә соңыннан әнә ничек беткән? Батбай угланы атасы һәлак булуын ишеткәч, хазарларга барып елышкан. Хәер, Кубрат хан үлгәч, угланнарның барысы да кайсы кая таралып бетә. Икенче угланы ру кардәше белән Идел буенча күчеп килә. Бирегә күчеп килгән Кубрат ханның икенче угланы Кыдрак Тәңре Алласы белән якты дөньядан китсә дә, аннан соңгы ханнар акрынлап ислам динен кабул итә. Әнә шулай Болгар халкы бабалары Алласыннан йөз шиерә. Хәер, Алла алыштыру бик борынгыдан киләдер. Борынгы мисырлар Ра Аллаларын шулай итә. Халыкны куандырмый башлагач, Әсирис һәм Исиде белән алыштыралар. Әмма бу Аллалар да мисырлыларга җәннәт китерми. Инде менә ничәмә 100 ел Мисырда да, Болгарда да ислам дине хакимлек итә. Изге китапта Аллаһ Тәгалә юлында курбан булган мөселманны ахирәттә җәннәт көтәр дигән юллар бар. Сәлим хан да Алла юлында иншалла жан биргәндә җүн бирер әле. Сәлим хан үрелеп кенә изге китапны алды, юраучыларына фал ачты һәм күзе төшкән юлны укыды. Сабыр иткән, мурадына ирешкән. Китапны япты да яна уйга калды. Әйе, сабыр итә алдымы ул? Төрле хәлләр булгандыр. Әйе, адәм баласына ялгышу да хастыр. Кайбер куштаннар әйтмешли, ул пәйгамбәр түгел, була да алмас. Ни өчен? Кылган хаталары шулдыр. Җир суларын угланнарына бүлеп бирде. Бөтен халык алдында вәгъдә итсә дә, тәхетен югалтудан куркып, яңа кала нигезенә оныгын күмдерде. Ахыр килеп, гөнаһсыз вәзирен языклы итеп, башын кистерде. Явызлыкмы бу? Әйе, явызлыктыр, шәфкатьсезлектер, миһербансызлыктыр. Мәгәр дөнья яратылганнан бирле шулай килгән иш. Арыслан кудрәт белән шул бүресе явызлык белән көн күргән. Син кимсең? Арысланмы? Шул бүресеме? Тик кем генә булмасын, угланы Әмир Хаҗины ул буйсындырырга тиеш. Кубрат хан бабасының хатасын кабатламас. Хак анысы. Болгарда ата белән углан бер кайчанда сугышмаган. Әмма ил кудрәтен саклау исәбенә Сәлим хан сугышыр. Кирәк икән, кан куяр. Җария кыз күзләрен шеләйткәч кенә Сәлим хан аның тылымын җибәрде. Бала шундук аның аяк астына ишелеп төште. Сәлим хан пышмакта өелгән кытлары алынып куркынган кызларга идәндә аунап яткан җариягә карады да дык итеп кам таягы белән идәнгә төртте. Һәм ишек катында пәйда булган ясаул Азатка «Баян Баһадирны чакыр!» дип кычкырды. «Мин монда ханиям» дип килеп керде Баян Баһадир, Назлыгөлнең урлануы хакында әллә белеп, әллә белмичә. «Баһадирым, Назлыгөлне урлаганнар, куачык, җир астыннан булса да йылып алып кайт. Ишетәсеңме, Баһадирым, җир астыннан булса да!» «Баш өсте ханиям, быргышы!» дип чыгып барышлый ук кычкырды Баһадир. Быргы кычкырттылар, капка катына Азатлар җыелды, атлары җилле буйрык көтәләр. Баян Баһадир 2-3 сүз белән эшнең асылын аңлатып бирде. Азатлар йөзәр кирмән капкасына таба кузгалдылар. Капкадан шаптырып чыгып киткән Азатларны карарга чыккан Сәлим ханга бу хәлне күргәч бераз гына тынычлану килде. Борылып сараена керде.
Тәхетенә утырып тирә-юньгә күз ташлагач кына, «Бусага баш, Назлыгөл белән күл буена төшкән кызларны дәш», диде. «Ханиям», диде Бусага баш, «ул кызлар Ханбикә янында, алар белән Ханбикә сөйләшә, берни дә белмибез дип маташалар. Назлыгөл күл буена үзе генә төшеп киткән иде, без өскә аланда калган идек», диләр. «Күл буенда бер кеше дә булмаганмыни? Ират дим, Ират». Бер карт булган, юкә батырушы диме, ләкин ул шукрак, начар ишетә. «Китер шул картны, колагы ишетмәсә күзе күргәндер, тиз йөр». Сәлим хан гасабилы иде, тәхетеннән купты да ишекле түрле йөренә башлады. Кешегә әйтсәң, кеше ышанмас билләһи. Көпә-көндез хан кызы кадәр хан кызын урласыннар инде. Ясаулар ни караган? Хәер, ул аларга үзе күл буена төшәргә кушмаган иде. Кем эше булыр? Шулай ук Улуг Мөхәммәд онытмадымы? Үч алуымы? Һич булмас димә. Князь Всеволод түгелдер инде. Алай дисәң, Саксиннан, Әюп хан тукымыннан гүзәлләрнең гүзәлен алды. Юк, Всеволод князь булмас. Мөмкин түгел. Анда хатын кайгысы юк, минемчә. Әйе, Улуг Мөхәммәд кешеләридер. Үзе түгел, үзе килеп йөрмәс, берәр угланын, баһадирын җибәрүе бар. Ул арада тәхет бүлмәсенә Бусага баш килеп керде. Янәшәсендә кәрлә буйлы, кәҗә сакаллы карт. Сәлим хан тәхетенә утырды, кам таягын кулына алды. Бусага баш картны хан каршына китереп тезләндерде. «Я», диде хан, «ни күрдең бүген иртән күл буенда?» «Ханиям, ул начар ишетә, шукрак, кычкырыбрак». «Син кычкыр колагына, син, әйт». «Субханаллах, ханиям», диде карт хәлнең асылын аңлауга. Күрдем. Ике кыз бала өскә аланда калды. Берсе, нурлы киенгәне, йөгереп күл буена төшеп китте. Шуннан. «Ни диде?» дип сорады Бусага баштан карт. «Ни диде?» «Атаң башы», диде. «Атам башы, я Алла, Мөхәммәд Расулулла, ни бит? Атам минем былтыр Рамазан айында жан тәслим кылды, хан». «Шуннан ни булды?» дип картның колагына кычкырды Бусага баш. «Ни булсын? Күмдек. Түбән очлы мөселманнар зиратына. Күл буенда ни булды шуннан соң?» Күл буенда ни булды дисеңме? Ие, зифасы күл буена йөгереп төшеп китте. Карт кинәт ханга баш урды. «Гаеп миндә, ханиям. Шайтан кытыртты. Мин аны кыйнырга төште дип уйлаган идем. Күз шайтан, күңел шымбай диләр бит. Сылулар, зифалар бер күрдеңме, анадан тума килеш атна буена төшкә керә. Җәннәт, бигрәк гүзәл иде шул. Шуннан ни булды соң?» «Күл буендамы?» «Булды анда хәлләр, булды. Бер мәлне таллар арасына кереп пыскан гына идем, кыз янына ат менгән 3 егет килеп чыкты. Атлары да атлары, мин сиңа әйтим, ханиям, канатлары гына юктыр. Берсе шунда күк айгырдагысы кызны каршыгадай эләктереп алды да, фиют, әйтерсең булмадылар да. Көн күрде, кояш алды. Мин исемә килә алмый торам. Искә килердәй хәлме? Мондыйны төштә дә күргән юк. Күл буена төшкән кызы җайдаклар килеп чыккач кычкырдымы соң? Менә анысын ишетмәдем, ханиям. Шукрак бит мин, ихтимал кычкыргандыр да. Алай дисәң, өскә аланда калган ахирәтләре ишетерләр иде. Белмим тагын. Мин үзем яшьтән үк шукрак, ат типкән иде. Каракларның йөзләрен күрмәдеңме? Танымадыңмы берәрсен? Алмашуарга атланганының күлмәге җифар тиресеннән иде. Йөзен күрмәдем, ханиям. Ерак иде. Мин куаклар арасында, алар күл буенда. Киемнәре кай халыкныкы? Сезнекенә охшаган, ханиям, сезнекенә. Затлы, ипле, ыспай, матур, атлары канатлы диярсең. Әле булса күз алдымда кызны алганы. Ай, аты да аты. Әйтәмиш, канатлары гына юк иде атларның.
Ey usta elektirip aldı dasın kızını. Ne karşıga şıpşıkны kaptırgan kebek. Tege bişara isine de kilo almay kaldı buğay. Tukta kart. Atın nişik, atın deyim. Keşeymin. Keşefiddin. Keşefiddin demek. Kamay. Kartka 2 altın bir de uzat usun. Күздән yazdırma. Kaladan bir kayda gitmesin. Haniyem. Dedi kart 2 altın koluna kırıge. Kızıgızını kim urlaganını eytim mi? Üstağın 3 altın. At alayım. Yaxşı at 5 altın tora. Tarayım bir şul atka. Birigiz kartka tağın 3 altın. Musağa baş Kamay Keşey kartның uç tübüne yine 3 altın tenke saldı. Kart altınның 5'sini de tişlep karadı. Tağayın altın ikenine inangaşkına Allah Muhammed kişileri urladı kızını haniyem dedi. Elle senin başın 2 mi kartlaş? Birdir başım haniyem. Siz onun ilçisini öldürdünüz. Ol siznin kızınızını urladı. Bir yamanğa bir izgi. Xuda onu bik de bilip birgen kişilerge haniyem. Şunda gına təxit ortuna kelip bosqan xanbikəni kurdu Selim xan. Kurdu da kisek korkup gitkendey buldu. Haniyem, Gali ınığımны qurban etуші vazir İshak mı? Min ona jaza berdim indi xanbike. Bu qart dürüsün aytsa, Nazlıgülni şınlap da Uluq Muhammed kişileri urlagan bolsalar, min bu tilimili qartqa aşanmayım xanbike. Selim xan alıp gitigiz qartını deyip qol siltedi. Nazlıgülni urlavşılarını Bayan Bahadir quva ketdi. Qolunda minglegen azat, yirak kete almaslar. Olalarını tutar, yılama xanbike. Min yılamayım xaniyem. Bəğrim qatdı. Soңғы vaqытта sen bik köp yavuzlıqlar qıldın. Xanbike, Nazlıgülni tabarmın deyim, tabarmın. Köktəgi ayını küldən izləmilər xaniyem. Şaqırır idin oğlanlarını, kengəşər idin. Kızımızını şınlap da Uluq Muhammed kişileri urlagan bulsa, jiber bir oğlanını urganishke. Sabır idik xanbike. Sabır tübü sarı altın di xalıq. Ni qattın qapqırsaq, jiber şapqınlar oğlanlarga, dip jikirdi Selim xan busağa başı Qamayga, hem tigini güye jil aldı. Uluq Muhammed kişileri urladı kızını haniyem. Elle senin başın 2 mi kartlaş? Birdir başım haniyem. Siz onun ilçisini öldürdünüz. Ol siznin kızınızını urladı. Bir yamanğa bir izgi. Xuda onu bik de bilip birgen kişilerge haniyem. Şunda gına təxit ortuna kelip bosqan xanbikəni kurdu Selim xan. Kurdu da kisek korkup gitkendey buldu. Haniyem, Gali ınığımны qurban etуші vazir İshak mı? Min ona jaza berdim indi xanbike. Bu qart dürüsün aytsa, Nazlıgülni şınlap da Uluq Muhammed kişileri urlagan bolsalar, min bu tilimili qartqa aşanmayım xanbike. Selim xan alıp gitigiz qartını deyip qol siltedi. Nazlıgülni urlavşılarını Bayan Bahadir quva ketdi. Qolunda minglegen azat, yirak kete almaslar. Olalarını tutar, yılama xanbike. Min yılamayım xaniyem. Bəğrim qatdı. Soңғы vaqытта sen bik köp yavuzlıqlar qıldın. Xanbike, Nazlıgülni tabarmın deyim, tabarmın. Köktəgi ayını küldən izləmilər xaniyem. Şaqırır idin oğlanlarını, kengəşər idin. Kızımızını şınlap da Uluq Muhammed kişileri urlagan bulsa, jiber bir oğlanını urganishke. Sabır idik xanbike. Sabır tübü sarı altın di xalıq. Ni qattın qapqırsaq, jiber şapqınlar oğlanlarga, dip jikirdi Selim xan busağa başı Qamayga, hem tigini güye jil aldı. 23. bölük. Mergen kuşamatı ona xan mektebinde tağıldı. Başman Bahadir tarafından. Onlar mını xan rastladı. Çünkü Tubuqbay Bahadir enisi jik oqtan şul xətli tüz ata idi ki, tilese qışның közüne tigizə idi. Tubuqbay Bahadir enisin xan mektebine 7 yaş tulgaş kiydirdi. Harbi ırışlarga üretuşi Başman Bahadirga iti sina, tirisi mina dip kaldırdı. Hem yaş mergenini bari tik 14 yaş tulgaş qına alırga kildi. Jik abisi bilen qaytıp gitmedi.
Булат углан белән Саксин каласына юнәлде. Тубыкбай Баһадир ни әйтергә белми аптырады да калды. Булат беренче елын укый. Әҗик Мәргәнгә аңа башкача дәшүче юк иде инде, 14 яшь тулган иде. Җәй айларын Саксин каласында уздырып, җаек буендагы каргалы кирмәнендә булып, Җик Мәргән янә хан мәктәбенә әйләнеп кайтты. Тик бу вакытта Башман Баһадир Әмир Хаҗи карамагындагы Казан кирмәненә күчкән иде инде. Җик Мәргәнне Баян Баһадир тәрбиясенә күчерделәр. Хан оныкларына 14 яшь тулганда Җик Мәргән сарай мәктәбен тәмамлап, меңбаш дәрәҗәсе алып, иленә кайтып китте. Кайткач күрде, абыйсы үзен ил иясе итеп тота, эре кылана. Җик Мәргәнне бары тик меңбашы итмәкче. Карап торды да Җик Мәргән абыйсының кыланышларына түзмәде. Көннәрдән бер көнне: "Абам, мин синнән аерылып чыгарга булдым. Миңа атамызның ярты биләмәсен бирерсең", диде. Тубыкбай дәшмәде, энесенең теләген кабул итмәде, иллә ачуы килүен сиздермәскә тырышты. Улуг хан җаек буена карамалы кирмәнен салып ята. Бетереп тә киләләр инде, ханнан шуны сиңа дип сорармын. Бик аерылып чыгарга теләсәң, аерылырсың. Син миңа, абам, хан кирмәнен бирмә. Син миңа үземә тигән җирем бир. Атамыз биләмәсен. Кирәк булса, кирмәнне мин үзем салырмын. Җир юк сиңа, Җик, юк. 7-8 углым җитеп килә. Булмастыр сиңа җир. Мин синнән моны көтмәгән идем, абам, диде Җик Мәргән, сикереп торды да юрты буйлап камчысы белән итек кунышына шап-шап суга-суга йөренергә кереште. Тубыкбай кырын төшкән җирдән утырды һәм куй майында кайнатылган камчысын ике арага ташлады. Булай да калын муен тамырлары камчы сабыдай кабарып чыкты. Мин сиңа бер шакрымда җир бирмәмдер, энем. Бер шакрымда, диде каты итеп, кайтарып сорамаслык итеп әйтте. Теш арасыннан ыслап әйтте. Бүртенмә юкка, абам. Миңа синең җирең кирәкми. Мин синнән атамызның ярты биләмәсен сорыйм. Сорамыйм, таләп итәм. Булмас ул, Җик, дип сикереп торды Тубыкбай. Булмас ул. Яшәсәң минем кул астымда меңбаш булып яшә. Яшәмәсәң кан дошманыма әверелерсең, диде Тубыкбай Баһадир, яңак итен шәйни. Һәм Җик Мәргәнгә шул җитә калды. Ул ике арада яткан камчыны алды да шартлатып сабын сындырды һәм абасы ягына ташлады. Тыгын, әҗәлең җиткәч туярсың әле. Мин үзелешем барыбер алырым. Шулай диде дә йортыдан чыгып китте. Тубыкбай элеп алырга иткәндәй энесе артыннан ымсынып куйды, әмма ни сәбәпледер шып туктап калды. Китсен, кит, дип уйлады Тубыкбай. Шул ук көнне Җик Мәргән иң якын ишләрен алды да Болгар калага юл тотты. Сәлим хан каршына килеп басты. Ханиям, абам мине илдән куды. Мин аны моның өчен кичермәм. Рубыз моннан ары миннән башланып, миннән китәр, диде. Сәлим хан Мәргәннең бу кыланышына ирен чите белән елмаеп куйды. Кайнарлану дала руына хас сыйфат үтәр дип уйлады хан. Иллә Сәлим ханга ил читенә кирмән салам диюе ошамады. Баш-баштаклар күбәеп бара, төньякта Хаҗи углан, көньякта монысы кала кирмән салырга, аннары аерылып чыгарга исәпләре. Берсеннән дә гарык, кулга җияр әмәл калмады. Булмас ул, Баһадир, дип уйлады Сәлим хан. Аннары ханның Тубыкбай Баһадир белән дә арасын бозарга исәбе юк иде. Мин сине сарайыма меңбаш итеп алам, Мәргән, диде Сәлим хан. Ханиям, сарай тирәсендә соры корт, елга тирәсенә кош-корт җыелыр ди. Булмастыр алай, диде һәм борылды да чыгып китте. Коръәндә Аллаһ Тәгалә кешегә башта акыл биргән дигән юллар бар. Моңа күрәсең, Ходай башта үткен күз, нык кул биргәндер. Ул Мәргәнне туктата, ярсу йөрәкне зинданга яптырып, сүрелдереп чыгара ала иде. Әмма туктатмады. Ханның ике туган арасына керәсе килми иде. Ханга аларның икесе дә кирәк. Икесе дә кан кардәшләр. Кайсысы табгач сәүдә юлын сакласа да, аңа барыбер иде. Сәүдәгәрләр генә зарланмасын. Изге китапта акылы булган кеше Алладан куркырга тиеш диелгән. Ләкин акылы булган кеше үзенә буйсынган кешене рәнҗетмәс, чөнки акылы бар. Акыл өстенлеге ил агасы булудыр.
24-нче бүлек. Хаҗи белән Илһам угланнары каршысына килеп баскач, Сәлим хан ачуы килүен яшермичә әйтә салды. Сеңлегезне урладылар, ә сез аю кебек өйдә ятасыз. Кем эше дип беләсез? Угланнар дәшмәде, башларын игән килеш тора бирделәр. Ниһаять, Хаҗи углан телгә килде. Мин урлаган дип уйлавың түгелдер бит, атам. Хан кызларының берсе урыста, берсе гарәптә, берсе табгачта. Урладылармы сеңлебезне? Үзе теләп китүеме әллә, атам, диде Илһам углан. Нәрсә син, Илһам углан? Болгар кызларын 2 тиен бер акчага сатып торган сыман, Назлыгөлне берәрсенә ябышып киткән дип әйтергә исәбең юктыр ич. Хатын кызга ил нидә, ата-ана ни? Карама кушыннан төшкән халык бит ул затлар. Назлыгөлгә оста Дәүран гашык икән дип җиткерделәр миңа, диде Әмир Хаҗи кыюлана төшеп. Тәхетем өстендә әйтәм, сөйләмә тузга язмаганны, углан Хаҗи. Ничек инде хан кызы кылшура остага ябышып чыксын ди? Үз акылыңдамы син, углан? Атам, оста Дәүранны мин әллә кайчан кыллыктан азат иттем инде. Ул хәзер дөньясын онытып яңа сарай салып ята. Киләсе елга Үлдәмирдән, Румнан сәүдәгәрләр кабул итәргә исәбем, кәрван сарайлар салабыз, кунакханәләр корабыз, бакалдаклар. Мине синең кунакханәләрең кызыксындырмый, углан. Ишетүемчә, атам Вәзир Исхак Гали уланны яңа кала нигезенә курбан иткән. Миңа бу хакта хәбәр дә әйтмәдегез дә. Мин аны җәзаларга дип килдем. Мин аны җәзаладым инде, углан. Бер кешенең 2 тапкыр башын чапмыйлар. Атам, Аллаһы Тәгалә алдында ант итәм. Җәзаланган булса, углын яңа калага илтеп курбан итәчәкмен. Җитте, Хаҗи углан. Вәзир Исхак Аллаһы Тәгалә алдында да, синең белән минем алда да үз җәзасын алды инде. Углы сарай мәктәбендә укый. Акыллы бала. Мин аны сиңа бирмәмдер. Мин сиңа әйттем, атам. Инде миңа нишләргә? Вәзир Исхакның нәсел-нәсбәтен корытыйммы? Углан кабере өстендә ятып йыгыларгамы? Сабыр итәргә кирәк, углан. Сабыр итәргә, углан. Акылың җуйма, углан. Акыл ияләре Аллаһы Тәгаләнең ихлас варисларыдыр. Сабыр ит. Сабыр итә алмамдыр, атам. Мин әле кемнән үч алырга белмим. Тик мин аны белермен, атам, белермен. Сабыр, углан. Әйтмә килешмәгән сүзләр. Тел ярасы кылыч ярасыннан да ямандыр. Сабыр ит. Явызлыкның явызлык белән кайтуы бар. Ә син нигә дәшмисең, Илһам углан? Иңеңдә ил кайгысы, атам. Мин сеңлем турында уйлыйм. Барысына да илче үлеме гаепле кебек миңа. Бүген сеңлебезне урладылар, иртәгә илгә яу килерләр сыман. Син тыя алган булыр идең, атам. Вәзир җүләр кеше түгел иде. Ничек ул моңа барсын? Кыен миңа, атам, бик кыен. Өйдә Акбикә киленең шәшен башын туздырып йыглый, диде Әмир Хаҗи. Үлгән артыннан үлеп булмый. Үлгәнгә оҗмах, үлмәгәннәргә дөнья кайгысы. Сәлим хан Әмир Илһамга таба борылды. Акыллы хатын 2 көзгө тотар ди. Берсе аша иренә, икенчесе аша күршесенә карар ди. Булат оныгымны ал да үргәнешкә җыена башла. Киләсе язларга кузгалырсың. Улуг Мөхәммәд кулы булса, бәхиллегем юк. Һич югы шул сүземне әйтеп кайтырсың үзенә. Атам, китим мин. Акбикә киленең үз-үзенә урын таба алмый калды. Югалтуым, хәсрәтем шамасыздыр. Ил өстенә төшкән кайгы түгел, түз, углан. Гали углан Кәтип Хафизны ярата иде. Бир син аны миңа, атам. Кәтип Хафиз зинданда. Зинданда? Ни өчен? Кала нигезен карарга ул да барган иде. Вәзир Исхак аның күз алдында кешегә әйтсәң кеше ышанмастай явызлык кылган. Ә ул барысын да күрә, дәшми, туктатмый. Дәшкән бер гаепле булса, дәшмәгән 2 гаепледер. Атам, син аны хәзер үк зинданнан чыгарырсың, һәм миңа биреп җибәрерсең. Мин моны синнән таләп итәм, атам. Хаталанма, углан, хаталана күрмә. Кем сине тапты, кем сине әмир итте, кем сиңа тиңе булмаган җирләр бирде, кем сиңа яңа калга күтәртә. Ишеттем, баш калаңны да анда күчерергә исәбең икән. Күчерә бир, иллә артыгын кыланма. Ә Кәтип Хафизны алып китәрсең.
Эй, син бусага баш, Катип Хафизны Әмир Хаҗига биреп җибәр, ишетәсеңме? Бусага баш чыгып киткәч, Әмир Хаҗи атасыннан сорап куйды. Сарай хансыз, хан вәзирсез булмас диләр. Вәзирең кем булыр инде, атам? Хак әйттең, углан. Вәзир ил күзедә, сарай күзедә. Мин бу хакта ашыкмаска булдым. Бусага баш камайда бер дә вәзир булмаслык кеше түгел. Сәлим хан Әмир Хаҗиның йөзе сытылуын күрде дә камайны мактарга кереште. Син аңа алай мыскыл итеп карама, углан. Вәзир кеше булырдай әдәм ул. Тыңлаушан, сабыр. Агач нигә кырый, атам? Тамыры киселсә, кәүсәсендә сүл йөрми башлагач кырый агач. Әйтер сүзем шулдыр, атам. Булгарның берәм-берәм тамырын кисәләр. Ярый, бусага баш камайны ил күзе дип кабул итәсең икән, итә күр. Мәгәр мин аның белән яуга бармас идем. Янә шигемне әйтми китә алмыймдыр, атам. Назлыгөлне оста Дәүрән кулында түгел микән дигән шигем бар. Назлыгөл Улуг Мөхәммәд кулында, угланнар. Барыгыз китегез. Син Илһам углан әйткәнемчә үргәнешкә җыена башла. Ә син тизрәк яңа калаңны кыр. Сарайың салгач, үзем килеп карармын. Әмир Хаҗи тыйынкы гына баш иде һәм алдан чыгып китте. Әмир Илһам кала төште. Углан Илһам, диде Сәлим хан. Син үргәнешкә барма. Улуг Мөхәммәдкә мин башка берәүне җибәрермен. Хуш, углан. Сәлим хан тәхетеннән төште, ишекле түрле йөренә башлады. Хаҗи угланы аның өчен көннән-көн сер тубалына әверелә бара иде. Шайтан каласындагы хикмәтләр, Карурмандагы сукбайлар, кашкыннар, казаклар, юлбасарлар барысы да Әмир Хаҗи җирләрендә сыйыну урыны таба. Әмир Хаҗи алар белән көрәшкәндә кебек, шул ук вакытта берәүсен дә тотып китергәне, башын кистергәне юктыр. Аннары угланы кулында Булгарның барлык тимере, төн илләренә чыгасы сәүдә юллары ниһаят, Казан кирмәне. Шуларның барысы да күз алдына китерүгә Сәлим хан үз алдына ишеп киткәндәй булды. Йөргән җиреннән туктады, бөкшәеп, бусага баш урындыгына утырды. Уйланырлык иде Сәлим ханга. Угланы Хаҗи мөстәкыйлькә омтыла. Оста Дәүранга ирек биргән, куллыктан азат иткән. Хәзрәнә сарай катибе Хафизны алып китте. Ә бит Катиб Хафиз Булгарда бер акыл иясе дияргә була. Сәлим ханның төсе йөзе качкан хәлдә үз урындыгында утыруын күреп, камай аптырый калды. Иллә Сәлим хан аны күрмәде дә, уйлана бирде. Кимсенү дә түгел иде бу халәт. Әллә ни шунда. Гүя аны тәхетеннән бәреп төшергәннәр иде. Тәүге көч гайрәте юктыр. Кем ни әйтсә, шуны тыңларга әзер халәттә иде Сәлим хан. Ә бит Тубыкбай энесе җикмәргән дә аның урманында казаклыкмы, кашкынлыкмы кыла. Нигә соң әле ул угланы алдында каушап калды? Иң әүвәл кадгый төстә Тубыкбай энесе җикмәргәнне сарайга тотып китер дип әйтәсе булган. Җитмәсә, булай да шикле күңелгә әллә ниткән шом салып китте. Имеш, Назлыгөл оста Дәүран кулында булмагае. Бу ни хәл инде тагын? Йылдан ел йылгырлана, үҗәтләнә бара Әмир Хаҗи угланы. Инде ни кылырга? Камай, бар Хаҗи угланны бар. Тиз йөр, йомышым калган. Күп тә үтми Әмир Хаҗины китереп тә җиткерделәр. Ул китмәгән, анасы Зөбәрҗәт янына кергән булган икән. Угланы кергәләгәнче Сәлим хан тәхетенә күчеп утырды. Ни булды, атам? Тып-тыныч, әйтерсең берни дә булмаган. Күчтем Яким сәүдәгәрнең энесе апанай Тимерче Әхмәттә көн күрә икән. Улуг Мөхәммәд илчесе Садакның җанын җәһәннәмгә ул җибәрмәде микән? Бел һәм миңа хәбәр ит. Яким сәүдәгәрнең энесе апанай сәүдәгәр түгел, атам. Оста булырга тиешле әдәмдер. Корал ясаучы ул. Болгарлардан корал ясарга өйрәнә. Аннары Болгар борын-борыннан бирле Үлдәмир кенәзләре белән осталар алышып яшәде. Монда мин бер хилафлыкта күрмим, атам. Билгеле, сәүдә эшендә дә абасына ярдәм итәдер. Нәкъ менә шунда Сәлим ханның башына бер хикмәтле уй килде. Әгәр дә мәгәр Болгардагы урыслар сиңа каршы сүз куешалар, ил халкыңны кытырталар дип Андрей кенәзгә илче җибәрсә, ул бер дә ышанмастай хәбәр түгел, Китан кенәз күчтемлеләр белән һәр чак бәхәстә булды. Илче итеп бусага башы
Камайны җибәрер. Ышаныч зуррак. Сәлимхан кисәк кенә башына килгән уйдан хәтта ияген чия төште һәм алдында Әмир хаҗи угланын күреп, «Сарайың әзер булуга карарга килермен» диде. «Остам Дәүранны да күрәсем килә, аңа ирек биреп әйбәт иткәнсең. Сарай йортыңа борынгы бабаларыбыздан калган казанны илтеп күмәрсең. Казанны бусага баш бирер. Оста Дәүранга җиткер, атам килә диген. Сарайын миңа шатырлык итеп кырса, иң гүзәл җариясен бирергә ышандырды хан дәген. Беләсеңме, кызлар хакында ни язып җибәргән атаңа Улуг Мөхәммәд? Белмисең, инде менә тыңла. Мәккәдән китерелгән кызлар кәнтәй булыр, күңел ашарга, хозурлык кылып яшәргә яратырлар дәген. Мәдинәдән китерелгән кызлар исә иркәләнергә һәвәс. Дәмәшк кызлары вә сабыр булыр, һәр чак белемгә омтылыр дәген. Бәрбәрәйдән китерелгән кызлар ел сайын бала табушан, кара тәнле негр кызлары биргә, күңел ашарга җайлыдыр. Иң кадерле, иң бәһәлесе ак тәнле яван, болгар, урыс кызларыдыр. Мөхәммәд пәйгамбәрдән соң килгән хәлифләр барысы да диярлек ак тәнле кызларга өйләнгән. Хатын кызга бүтән дингә күчү авыр түгелдер. Иратка исә ул үлем белән бердер. Әйтик, яна шул бар. Ислам дине җарияң белән якынлыкны гөнаһка санамый. Христиан дине исә җарияң белән якынлашуны гөнаһка саный. Шуның өчен мөселман җарияне үзенә хатын алган кебек сайлый. Христиан исә сеңлесен тапкандай сатулаша. Әмир хаҗи әтисен тыңламый иде инде. Булган хәл аны тәмам борчуга салды. Гали угланны кала нигезенә корбан итәләр, назлы гөлне урлыйлар, әтисе ниндидер җарияләр турында авыз суын кырыта. Я Хода, атакай, картаюыңмы, акылдан яза башлавыңмы? Әмир хаҗи атасына яңадан бер кәлимә сүз дә әйтмәде. Борылды да сарайдан тизрәк чыгу ягын карады. Атасы Сәлимхан угланын туктатмады, әйтәсен әйткән иде инде. Әмнә угланы белән әңгәмәдә башына килгән уен бик тиз тормышка ашырыр. Әввәл әлбәттә шәйх белән киңәшер, кирәк икән хәтта епископ Габбас белән дә. Тик игелекле киңәш бирә алырлармы аңа Алла ялчылары? Егерме бишенче бүлек. Яңа вәзир Камай каршына килеп туктагач, Хафиз башта аның аякларын гына күрде. Ул аны аякларыннан да таный иде инде. Вәзир Камайның итекләрендә тузан, кулында камчы, камчысы белән итек конышына вак-вак суккалап тора. Итектән тузан сибелә. Нигә кашан кадәр кашанга килде микән вәзир Камай? Ни калган аңа Әмир хаҗи каласында? Сәлимхан үз әйтмешли апара тәпәненә. Катиб Хафиз каләмен өстәлгә куйды, әкрен генә күзләрен күтәрде. Шунда ул вәзир Камайның елмаюга җәелгән калын иреннәрен күрде. Иреннәре кинаялы елмая, кысык күзләрендә әйтелмәгән сүзләр биешә кебек иде. Ни хәл кылып ятасың, Катиб Хафиз? Хәлләр Аллага шөкер, вәзир Камай. Безнең ни? Безнең шул язуда сызу инде. Китап күчерәм менә. Мин сиңа бик тә кәттә йомыш белән килдем бит әле, Катиб Хафиз. Хан җибәрде. Үзе. Йомышыңны йомышласың, вәзир. Һич югы утырырга тәкъдим итәр идең. Катиб Хафиз бүлмәсенә күз йөртеп чыкты. Аның янына Әмир хаҗидан башка берәүнең дә кергәне юк диярлек. Иясе кергән саен аның янындагы түмәргә килеп утыра. Әмире утырганга ул түмәргә Катиб Хафиз мендәр куя торган иде. Түмәрдә әле дә йомшак мендәр иде. Бу урын Әмирнеке дә инде. Кадерле кунак килгәч, ни кылмак кирәк? Утыр әйдә. Рәхим ит янәшәмдәге түмәргә, вәзир. Хафизҗан, син миннән курыкма, диде Камай йомшак мендәргә утыруга. Мин сиңа бер кайшанда яманлык кылмам. Әйе, кылмадым да. Фәрештәләрнең амин дигәненә туры килсен иде дә бит бу сүзләрең, вәзир. Тыңла әле Камайны, Катиб Хафиз. Мин сине хан әмере белән сарайга алырга килдем. Сарайга? Я Хода, хан әмере белән. Әйе, Катиб Хафиз.
Фәрманын күрсәт. Вәзир Камай куйныннан хан мөһер суккан төргәк чыгарды, Катиб Хафизга сузды. Хафиз әүвәл хан мөһеренә игътибар итте, аннары җепне өзеп, төргәкне сүтеп җибәрде. Хак, аны хан кире сарайга чакырган иде. Буйырмаганда итәгатьле генә дәшкән. Хан сине рәнҗетте, Катиб. Булды андый хәл, булмады түгел. Мин дә сине вакытында яклый алмадым. Хәзер төшендем. Синнән башка сарай ямсызләнде, ям китте сарайдан. Мин кеше-кешесе Вәзир Камай. Минем иям бар. Син әүвәл аңа мөрәҗәгать итәр идең. Мин бер нәрсә ишеттем, Катиб Хафиз. Имеш, моннан берничә ел элек Ибраһим каласы өчен әше сугыш барганда сине Китан князь азатлары әсир иткәннәр. Князьдән сине Яким Күчтем сәүдәгәр сатып алган. Шулаймы? Катиб Хафиз гаҗәпләнүен яшермичә яңа вәзирнең хәбәрдарлыгына исе китеп торды. Бит булган хәл, милади белән 1164 елда князь Китан Болгарга яу белән килде. Хафиз ул вакытта Ибраһим каласында иде, ләкин аны әсирлектән бик тиз коткардылар. Сирай угылы Яким Күчтем Хафизның кем икәнен белүгә князь йөзбашыннан сатып алды һәм янә Болгарга китерде. Булдым, Вәзир Камай. Тел вә гырыф гадәтләрендә өйрәндеңме? Телләрендә беләм, Вәзир Камай. Ничек соң Китан князь кулындагы кеше Күчтемлеләргә барып эләктең? Моның өчен сиңа әсир төшеп карарга кирәк, Вәзир Камай. Мәгълүм булса кирәктер. Князьләр әсирләрен байларга өләшә. Бушлай түгел, әлбәттә. Князьгә дружинасын тотарга акча кирәк. Акча кемдә? Бай сәүдәгәрдә. Күчтемлеләр Үлдәмирдә иң бай сәүдәгәрләрдер. Син белекле галимме, китап күчерүчеме, тимерчеме? Мин, Вәзир Камай, галим янында галим, китап күчерүче янында китап күчерүче, тимерче янында тимерче. Бүген мин тарих язучы, бер сүз белән ел язмашы. Тагын да аңлаешлырак итеп әйтсәк, мин, Вәзир Камай, Болгарның бөек галиме Якуб Нугманның эшен дәвам итүчедер. Изге кеше димәк. Эш булганда изге, эш булмаганда көн куар. Мин сине, Катиб Хафиз, үзем белән Үлдәмиргә алып барырга булдым. Хан рөхсәтен бирде. Тылмашым булырсың. Урыс телен син үзең дә начар сукаламыйсың шикелле, Вәзир. Аннары тылмашка мин сиңа кеше табармын, Вәзир Камай. Инне кабат әйтәм. Мин кеше-кешесе. Бәем әмирдә, мин аның угланына сабак бирәм, укытам. Әмирнең кеше угланы тиздән сарайда булыр. Угланга 7 яшь тулды. Хан аны барыбер сарай мәктәбенә алыр. Сарайда сабак бирерсең, бик теләсәң. Җитмәс микән бер углан ханга, Вәзир Камай? Гали угланны, хәзер кешесен, Жаббарны. Бу хакта, Катиб Хафиз, ханга үзең тәфсир итәрсең инде. Ханның кызын таптылармы соң әле? Назлыгөлнеме? Юк, аны Улуг Мөхәммәд кулында диләр. Хан үз-үзенә урын таба алмый, хан бикәне әйтеп тә торасы юктыр. Бит аның Болгарда сөйгән егете калды, Вәзир Камай. Алпар угылы Оста Дәүранмы? Кылла ул. Оста Дәүран иректә инде, Вәзир. Ирекне остага хан үзе генә бирә ала, Катиб. Мин сиңа, Вәзир, ата белән углан арасына кермәскә киңәш бирер идем. Карга күзен шукымый. Камай бер тын дәшми торды. Аңлап бетермәле түгел иде бу Катиб Хафизны. Бар нәрсәдән дә хәбәрдар, җитмәсә киңәш бирә. Киңәшче начар дип тә әйтеп булмый. Чынлап та, ата белән углан арасына кереп, ике ут уртасында калуың бар, баш аяклары бер казан, тик бәхәсләшсеннәр үзара. Әмир Хаҗи атасына баш бирми башлады. Сәлим хан угланны бер сүз белән буйсындырырга исәп тота. Угланы Хаҗиның хәзер үзеннән күп тапкыр куәтлерәк, гайрәтлерәк икәнен белми. Казан елгасы тамагына тиңе булмаган калга кырып ята. Кашанын ташлап, шул як тарафка күчеп тә куйса, бөтен сәүдә юллары әмир кулына күчәчәк. Юк, әмирсез алып китеп булмас бу Катибне. Бәлкем алтынга алданыр.
Хан сиңа зур өметләр баглый, Кәтип Хафиз. Тагын ни әйтерсең, вәзир? Күп алтын түләргә дә вәгъдә иттеме? Итте, Кәтип, итте. Ханга карышуың бер дә килешми. Үзең галим, билекле кеше, зыялы. Һич югы ак бикәдән сора вәзир Камай. Хәер, бикә үз урынында, әмир үз урынында. Каравыш кыз турында сүз барса икән, вәзир. Үҗәт кеше син, Кәтип Хафиз. Дөньяда никадәр золым җәбер кылына. Кеше дигәнең һаман карыша. Кылынган явызлыклардан жан иңри. Ә бит, Кәтип Хафиз, син мине шарасыз итәсең. Син хәзер үк минем белән сарайга китәсең, Кәтип Хафиз. Хан фәрманы, җыен. Йортта вәзир Камай белән килгән йөзбаш һәм аның азатлары күбесе аттан да төшмәгән. Димәк, вәзир аны хәзер керәм дә алып чыгам да китәбез дип ышандырган. Ә ниндидер Кәтип вәзир кадәр вәзиргә карышып маташа, азатларның сабыры төкәнер, вәзир дәшүгә бәрелә сугыла өйгә керерләр. Азатлар янында әмир хаҗиның каравыш кызлары урала. Кылтая, ирәешә, күз кысыша, көлешәләр. Яңа вәзир аны барыбер алып китәр. Әмир кайтып җитсә дә, җитмәсә дә. Шулай да Кәтип Хафизның кузгаласы килми иде. Әмир хаҗи аны хөрмәт итә. Китаплар алырга акча бирә, аннары Жаббар угланны да ташлыйсы килми иде Кәтип Хафизның. Бала ушлы, сабакны бик тиз үзләштерә, тапкыр сүзле. Иллә хан буйрыгына буйсынмый бер кайда бара алмастыр. Бикәгә үзең киреп әйт инде, вәзир. Кәтибегезне алып китәм диген. Ә үзеңә генә булай дим. Мине ирексезләп алып китәсең. Үҗәт кеше син, Кәтип Хафиз. Дөньяда никадәр золым җәбер кылына. Кеше дигәнең һаман карыша. Кылынган явызлыклардан жан иңри. Ә бит, Кәтип Хафиз, син мине шарасыз итәсең. Син хәзер үк минем белән сарайга китәсең, Кәтип Хафиз. Хан фәрманы, җыен. Йортта вәзир Камай белән килгән йөзбаш һәм аның азатлары күбесе аттан да төшмәгән. Димәк, вәзир аны хәзер керәм дә алып чыгам да китәбез дип ышандырган. Ә ниндидер Кәтип вәзир кадәр вәзиргә карышып маташа, азатларның сабыры төкәнер, вәзир дәшүгә бәрелә сугыла өйгә керерләр. Азатлар янында әмир хаҗиның каравыш кызлары урала. Кылтая, ирәешә, күз кысыша, көлешәләр. Яңа вәзир аны барыбер алып китәр. Әмир кайтып җитсә дә, җитмәсә дә. Шулай да Кәтип Хафизның кузгаласы килми иде. Әмир хаҗи аны хөрмәт итә. Китаплар алырга акча бирә, аннары Жаббар угланны да ташлыйсы килми иде Кәтип Хафизның. Бала ушлы, сабакны бик тиз үзләштерә, тапкыр сүзле. Иллә хан буйрыгына буйсынмый бер кайда бара алмастыр. Бикәгә үзең киреп әйт инде, вәзир. Кәтибегезне алып китәм диген. Ә үзеңә генә булай дим. Мине ирексезләп алып китәсең. 26-нчы бүлек. Тардыр бу дөнья, бик тардыр. Башман Баһадир сеңлесе Зәйтүнәгә Болгарга килгәндә бары тик 9 яшь кенә тулып килә иде. Хәзер әнә сазапта бара кебек инде. Күзләренә һичкем аңламаган моң ингән. Кыш көннәрендә еш кына тәрәзә каршына килеп утыра да, аппак кар диңгезенә карап уйга кала. Кем өчен шулай сагышлана кыз? Әмир хаҗиның да, ак бикәнең дә сораганнары юк. Бу хакта абасы Башман Баһадирның да сүз катканы юктыр. Баһадир белә, сеңлесе үзе теләмәгән кешегә кияүгә чыкмаячак. Килгән яучылар кыздан рәхимле караш көтеп ала алмый, борылып китәргә мәҗбүрләр. Ике баласы да угыл булгангамы, Акбикә Зәйтүнәне үз баласы да якын итте. Ничек кенәләр якын итсә дә, ул кыздан кемне яратуы хакында җавап ала алмады. Кемне көтәсең, балакай? Вәгъдә биргән егетең бармы әллә дигән шаклары да булды. Иллә уктан алуда, атта йөрүдә егетләрнең асылларыннан да калышмаган Зәйтүнә барыбер ачылып китмәде. 9 ел инде менә Гали угланын югалтканга. Әмма һаман күңелдән китми. Хәзер әнә Жаббар угланы 100 баш булды. Тиздән хан аны 1000 баш итәр.
Ул арада Сәлим ханның Мәрьям килене дә малай тапты. Габдулла дип исем куштылар. Угланга 7 яшь тулып килә икән инде. Аны да сарай мәктәбенә алырлар, аны да 1000 баш итәрләр. Шуннан туганнар арасында кан кую китмәсме? Сәлим хан шуңардан курка диделәр. Бу хәлдә Акбикә Сәлим ханнан битәр курка. Бер сәбәп табып, Жаббар угланының да башына җитсәләр, Гали угланны да бабасы фәрманы белән корбан иткәннәр, диделәр иш. Вәзир Исхакка үзе үк шул хакта фәрман язып биргән. Аннары үз фәрманыннан үзе ваз кичкән имеш. Сәлим хан фәрман бирмәсә, угланда нинди үше булыр иде Вәзир Исхакның? Ни Әмир Хаҗи, ни Акбикә вәзиргә дошман түгелләр иде кебек. Хан әйткән имеш, 2 углан бер тәхеттә утырмый. Әйткәндер, әйтүе дә бар. Утырмасыннар да, тик нигә баланы яңа кала нигезенә корбан итәргә? Җитмәсә, Әмир Хаҗи киләсе елда Казан дип аталган яңа сарайга күчәбез дип йөри. Бабалардан калган җиз Казанны кала янындагы күлгә ташладылар да, яңа калага Казан исеме бирделәр. Имеш, борынгы бабаларыбыз шулай иткәннәр. Әйдә, ташласыннар, Казан аты да бирсеннәр. Тик нигә бала кадәр баланы корбан итәргә? Бала корбан итүне дә борынгы бабаларыбыз йоласы диделәр. Шуңа ышандыңмы, вәзир? Шулай ук син дә ханны тыңлап, җәбер зулымга бардыңмы? Гөнаһсыз сабыйның жаны кыелганын ничекләр карап тордың микән? Иңрәгәндер, наныем, әрнешкәндер, жан ашысы белән кычкыргандыр, минем килүемне көткәндер. Акбикә Казан юлына карап торды да, күз яше белән елап җибәрде. Шул хәлдән соң ул әмирен ят итте. Атасына баш биреп рәнҗемәгәне өчен, барып сорашмаганы өчен, явызлык кылганнардан үч алмаганы өчен иренә үпкәле, хәтта ачулы иде. Ул аны моның өчен бер кайчанда кичермәс. Казан юлына карап беренче тапкыр гына елавы түгел иде инде. Күңеле аның әллә кайчан Казанда иде. Шунда барса, бераз тынычланыр, һич югы каберен күрер. Кабер өстенә ятып, үксеп үртәлеп йыглар иде. Угланына кул күтәргән динсез бәндәне каргый. Ана каргышы тиз төшә диләр. Төшсен иде, күрсен иде халык каргыш төшкәнне. Вәзир Исхакның да угланы сарай мәктәбен тәмамлаган диләр. Имеш, Сәлим хан угланны атасы кебек үк әүвәл илче иткән, аннары үсә-исәя төшкәч, вәзире итеп куюы да бар. Башман Баһадир сеңлесе Зәйтүнә урманга дип киткән иде, кайтмый да кайтмый. Ул балада күңелен борчый бикәнең, 22 яшенә җитеп кыз бала берәүгә дә гашыйк булмады. Абыйсы Башманда бер сүз дә әйтми, сеңлесе дә зарланмый абыйсына. Элек урманга җиләккә дип китә иде. Хәзер әнә ни сәбәпледер шайтан каласына юнәлә. Бара алмады инде шул шайтан каласына да бикә. Ичмасам, Башман Баһадир да килми. Баһадир бикәгә битараф түгел, югыйсә нигә бикәне күргән саен йөзе ачылып китә. Әлегә шаклы өйләнми яши. Бер тапкыр мин сезне яратам бикә диде. Шул сүздән соң бикә тәмам акылдан шаша язган иде. Соңра төшләрендә күреп интекте. Ятты исә ул, торды исә ул. Баһадирдан башка берәү дә күзенә күренмәде. Акбикә акрын гына булдырга менде. Сылу иде гәүдә бикәдә. Зифа сыннарын күргән яван сүрәтчеләре ничәмә тапкыр рәсемен төшерергә килделәр. Риза булмады. Әллә кемнән курыкты шунда. Уйлана-моңлана Зәйтүнә бүлмәсенә узды. Кызның гадәти урындыгына утырды. Кичә аңа асрау кыз Зәйтүнә урманда бер батырны очраткан һәм шуңа гашыйк булган диде. Акбикә асрауына ышанды да, ышанмады да. Яраталар кызлар әллә ниткән әкият батырлары уйлап табарга. Хыяллары белән сөйләләр, хак әйтәләр. Ират һөнәрсез, хатын кыз мәхәббәтсез яши алмый дип. Иллә шулай дип үз-үзен юатса да, күңел төпкелендә әллә ниткән шик калды. Ире Әмир Хаҗи җикмәргән безнең урманнарда йөри дигән иде. Шуның янына йөрмидер ич бу кыз бала? Алай дисәң, бер күренмәсә бер күренер иде ул җикмәргән дигән казакмы диләр, үзләрен кашкынмы? Аннары моннан күптән түгел генә Тубыкбай Баһадир килеп, күп кенә кашкыннарны кырып китте. Имеш аның кашкын азатлары атна буена урманны айкады. Әллә соң әнә шул энесен эзләп йөрдеме икән?
Телгә килгәннәр дип ишеттергәннәр иде аны. Шул башкисәр янына йөрмиме бу бала, Ходаем? Бүлмәгә асрау кыз килеп керде һәм борчуына гафу үтенгәндәй чүгеп куйды. Бикә, кырыбызга Башман Баһадир килде, сезне сорый. Нәкъ менә аның турында уйланып утырганда, аның килеп керүе хайран калырлык нәрсә иде. Акбикә үз алдына кызарып китте, көткән иде ул аны, бик көткән иде. Бәлкем, Баһадир күптәнге вәгъдәсен үтәргә килгәндер. Бикәне шайтан каласына илтер, шайтан манарасын күрсәтер. Акбикә кунак каршысына чыгып, күрешергә дип кулын сузды, бит очлары алсуланган, йөзендә сизелер-сизелмәс кенә каушау галәмәтләре. Хуш киләсең, Баһадирым. Яңа каладан сәламнәр китердем сезгә, Бикә. Күңелем яңа калага ашкына, Баһадирым, үзем дә аңламыйм. Башман бүреген салып, култык астына кыстырды, кыяр кыймас кына түргә узды, Бикә күрсәткән урындыкка утырды. Исәнлек саулыкмы, Бикә? Аллага шөкер, Баһадир. Әмир кайтмаска да булды инде әллә? Кашанын Бикәсенә калдырырга җинмидер ич. Киткәндә генә күрә алмадым, Бикә. Анда эшләр бик кызу бара. Әмир мәчет салдыра. Сарайы да бетеп килә инде. Мин сезгә сөенче китердем бит әле, Бикә. Сөенче? Нинди сөенче, Баһадирым? Булай гына әйтәсеңме, бүләк керттимме? Сезнең елмаеп каршы алуыгыз минем өчен үзе зур бүләктер, Бикә. Куй әле, Баһадирым. Шайтан каласына алып барам дип вәгъдә бирүңә ничә ел инде? Гаип миндә, Бикә, кичерә күрегез. Я, Баһадирым, сөенечең әйт инде. Хатын кызны көттерү гөнаһтыр. Бикә, миңа Гали улан исән икән дип ишеттерделәр. Үргәнештә Шәйх Пәһлеван Мәхмүдтә аңа охшаган бер шәкерт укый икән. Баһадирым, ниләр бирим икән бу сөенечеңә? Ниләр генә бирсәм дә аз булыр кебек. Миңа бу хакта берничә кеше әйтте инде. 2 тамчы судай охшаган кешеләр азмыни бу дөньяда. Күңелемне тынычландыра алмасаң да, сөенчең өчен рәхмәт, Баһадирым. Кызганыч үргәнешкә чыгып китә алмыйм. Мин ул баланы күз карашыннан уктаныр идем. Хәзер аңа 20 яшь булыр иде инде. Быел мөгаллим буласы икән диделәр. Ай, Баһадирым, диде Бикә читкә кайырылып. Жаны чыкмаган бала һич югы кыш теледәй хат җибәрер иде анасына. Бик кыл сәүдәгәр әнә 2 елга бер үргәнешкә йөреп тора. Бик кыл сөйләде дә инде аны миңа, Бикә. Бик кыл ни сөйләмәс, дөньядагы барлык хәбәр аңарда, ялганы да, чыны да, булганы да, тузга язмаганы да. Мин бирегә сеңлемне күрергә килгән идем, Бикә. Тик әүвәл вәгъдәмне үтәргә телим. Җыен алсагыз, шайтан каласын күрсәтеп кайтыр идем. Акбикә көмеш кыңгыравын шыңлатуга Бусага баш килеп керде. Миңа ат иярләгез, туры бияне. Баш өсте, Бикәм, диде Бусага баш һәм аннары Баһадирга борылып эндәште. Баһадир, азатларың Бикәнең кызларын рәнҗетә. Нишли дип көлемсерәп сорады Бикә. Баһадирның азатлары каравыш кызлар белән ирәешәләр. Ирәешсеннәр? Әйе, ирәешсәләр ни? Әллә каравыш кызларым арасында сөйгәнең бармы? Нигә дәшмисең? Файдаланып кал. Башман Баһадир янымда чакта теләгән кызыңны вәгъдә итеп куюым да бар үзеңә. Бусага баш йөгереп килде дә Бикәнең аягына төште. Бу нигә тагын, Бусага баш? Каравыш кызларың арасында Гөлчәчәк атлы берсе бар. Фатихагызны бирегезче, Бикәм. Менә сиңа сөешәсез икән. Мин аны яратам, Бикәм. Улдамы? Тур инде, тур. Баһадирдан яхшы түгел. Бөтен ирләр дә шулай баш ырып яшәсә, миңа ни сан дип уйлавы бар. Яле, чакырып китер әле сөйгәнеңне. Ул килмәс, Бикәм. Ул миннән көлә генә. Их, Бусага баш. Сың син аннан сорар идең. Яратасыңмы мине Гөлчәчкә дип? Алай да чакыр сөйгәнеңне. Бикә дәшә диген, бар инде бар. Бусага баш кыяр кыймас кына күтәрелде, шигәебрәк ишеккә юнәлде. Тизрәк йөр, минем вакытым тар. Бикә белән Баһадир күзгә күз карашып та өлгермәделәр, Бусага баш сөйгән кызын җилтерәтеп алып та керде. Я, ялмагыз, якынрак килегез. Гөлчәчкә әйт әле, балакаем. Яратасыңмы Бусага баш гатаны? Кыюрак. Әмирнең Бусага башы сине күптән үз итеп йөри икән инде. Ни әйтерсең? Кыз тәмам югалып калды. Җитмәсә, Баһадир Башман елмаебрак утыра, кайчандыр уланы сыйпап киткән иде. Баһадирны күргән саен шул җире гелән ут булып яна башлый.
Бу бусага баш гатаның яратам дип әйткәне дә булмады ичмасам, һич югы бер тапкыр шык миңа кияүгә дип әйтсен иде. Я сиздерсен, әнә Баһадир кебек күкрәгенә кагылып китсен. Әле генә ишек алдында Баһадирның йөз башы бер дә уялып тормады әнә. Һей тутырган тавык, шык үземә кияүгә, үкенмәссең, үкенерлек итмәм дип ирәешеп торды. Кыз яңа гына күргәндәй кырын күзе белән генә гата ягына күз төшереп алды. Юк, гомер ират кочагы күрмәсә дә, бу имгәкнең кочагына иңмәс. Әнә вәзир Исхак белән бер кич кунган Сания дөньяда сөйгәнең кочагында ирүдән дә татлы нәрсә юк дигән була. Моның кочагында ирү түгел, боз булып катарсың. Җитмәсә шадра, бурны чөгендер хәтле. Бикәм, мин бусага баш гатаны хөрмәт итәм. Миндә ямсызга күзен төшергән өчен рәхмәт аңа. Тик, бикәм, мин аны яратмыйм. Яши тора яратып китүең бар. Ашыкма әле син алай, Гөлчәшкә. Егетнең күңелен төшермә. Уйлап кара, 2-3 көннән киреп әйтерсең, ярыймы? Кыз бусага баш тоткан кулын ышкындырырга тырышты, әтеге күрәсең шул хәтле нык ябышкан, ни тартса да җибәрмәде. Җибәр гата кызның кулын. Сөймәгән сөякләрең булса, кияүгә чыкса да игелек күрсәтмәс ул сиңа. Җибәр. Шәнешкеле икән бу кыз бусага баш. Шәнешкеле булса да, мин аның күңелен яулармын бикә. Менә монысы егетләрчә гата, егетләрчә. Инде җибәр кызны, җибәр. Ат әзерме? Әзер бикәм. Акбикә эшке якка кирип, кай арада хәрбиләрчә киенеп чыкты. Болдыр янында аны иярле ат көтә. Яшь ат караучы малның ял астын кашып тора иде. Бикә атка атланды да тизгенне тартыбрак тотты. Ат караучыга читкәрәк тайпылдып ияк шүйде. Аның янына атына атланып та өлгергән Баһадир башман килде. Мин азатларымны калдырам бикә диде. Дөрес эшлисең Баһадирым. Гата, Баһадирның азатларын ашатыгыз, күңелләрен күрегез диде бикә һәм ашык капкага таба кузгалды. Алар каладан атларын юрттырып чыктылар. Минем шайтан манарасына керәсем килә Баһадир. Анда кирергә киңәш итмәс идем бикәм. Аннан әле бер кеше дә исән чыкмады. Кергән һәр берсенең үле гәүдәсен елга буеннан табып алдылар. Баһадирым, синдәй ир канатларда шулай дигәч, тагын кемнәргә таянырга тиеш инде мин? Шайтанның үзен күрәсем килә, үзен. Анда Шәшкә ананың ире Болгар кам яшәгән диләр. Имеш аны кирмән нигезенә күмеп калдырганнар. Шуның өрәге йөри, манарага кирүчеләрне шул үлтерә бара икән диләр. Хакмы шул Баһадирым? Бикә, мин камнардан ерак торам, әмма сезнең белән җәһәннәмгә китәргә дә ризамындыр. Дөресен әйтергә кирәк, мин үзем дә ул манарага кирергә күптән хыялланып йөрим. Анда кеше башына кем җитә икән? Чынлап та, шайтан үземе я кам өрәгеме? Бәлкем анда кашкыннар ятадыр. Мин бикә, сеңлем Зәйтүнә дә шулар янына йөрми микән дип шикләнә башладым. Менә ничә ел инде җикмәргәндә кеше күзенә шалынмый. Сәлим хан да тынычланды. Баһадир тубык байда кул селтәде бугай инесенә. Җикмәргән безнең урманнарда көн күрә дигән сүзләр йөри. Алайса, нигә бер дә күзгә күренми? Шайтан манарасына исә берәүнең дә кирергә хакы юктыр бикә. Аны шайтан үзе саклый диләр. Я Худам, кем сөйли моны? Әмир Хаҗи Баһадирымы? Әтрәк хан азатымы? Сәлим хан үзе шайтан белән килә китә киңәшә диләр. Халык ни сөйләмәс Баһадир? Шәшкә ананы албасты, сихерче, убырлы диләр иде. Хәзер ханның иң якын кешесе булып йөри. Минем ул шайтанны үз күзем белән күрәсем килә. Бикә, ни кылмакчы буласыз? Сеңлең Зәйтүнә кем янына йөри? Мин аны белермен бикәм. Ләкин нигә шайтан манарасына кирергә, шайтанның теләсә кем сүрәтенә керүе бар? Баһадир, килешми. Минем аны күрәсем килә Баһадирым. Башман Баһадир бу кыю вә тәвәккәл хатынга сыкланып, шул ук вакытта бераз курка төшеп карады. Тиздән шайтан каласына җитәрләр. Бикә чынлап та манарага керәм дисә, ни кылырга тиеш ул? Бикәнең билендә алтын тәңкәләр тизгән каеш, каешка энҗеләр белән бизәлгән сөяк саплы хәнҗәр тыгылган. Аякларында үкчәле сафиян итекләр. Ефәк камзулы, балаклы шалбары да үзенә килешеп тора. Бикә маңгайына борынгы болгарларча яшел ефәк тасма бәйләгән. Озын тулымнарына көмеш тәңкәләр тизеп үргән.
Кәмәрендә асыл ташлар, билбаучуклары төрле төстәге җепләрдәндер. Бикә үзенә айрым тегүче тота. Хәситәсенә карасаң, күз камаштырырлык. Күлмәк җиңе очларын шул тиклем матур итеп шелтәрләгән ки, Бикәнең затлы киеменнән күз алмалы түгел иде. Баһадирның сыкланып каравын Бикә әллә кайчан сизә тоя килде. Шуңа күрә ул әле алгарак чыгып чапты, әле Баһадир белән янәшә атын атлатып барды. Менә кирмән дә күренде. Шайтан кирмәнен бүген Меңбаш Бакырбай азатлары саклый. Зәйтүнә шул Меңбаш янына йөри микән дигән уй килде Башман Баһадирга. Бакырбай күптән аның сеңлесенә күз атып йөри инде. Дөрес, Зәйтүнә аңа җавап бирде бугай инде. Яучыларын кабул итмәде. Бәлкем, хәзер килешкәндер. Картлар әйтмешли, кем белә бит әле? Әллә юкә өзелә, әллә кайыш. Аннары сеңлесе Зәйтүнәне келәмче әрмән сорады. Аннан да баш тартты кыз. Кояш баш очына җитеп килә. Бикә әле янәшәсендә атын юрттырып барган, әле үзеннән кала төшкән Баһадирга карый да үз алдына елмаеп куя. Моннан шактый еллар элек Башман Баһадир Әмир Хаҗига хезмәткә килгәч, Акбикә аңа гашыйк булган иде. Гашыйк булса да, шул серен Баһадирга әйтергә кыймады. Моның соңы ни белән бетәсен әйбәт белә иде Бикә. Булгарда ятлар белән язык кылган хатын кызларны бутын бутка айыралар. Әмма йөрәккә йозак салып буламы? Яратуы хак иде, иллә кавышырга язмаган булып чыкты. Әнә шулай гомер дә үтеп бара. Ике углан тапты Акбикә. Галиен яңа кала нигезенә курбан иттеләр. Хәзер әнә икенчесенең башына җитмәкчеләр. Меңбаш булгач, яу шабар, орыш кан кыюсыз буламы? Әйләнеп кайтырмы янына углы? Әллә анысында шул язмыш көтәме? Бик күп сулар акты бугай инде шул гомер эчендә. Тәүге мәхәббәте әле дә хәтерендә, әле дә йөрәген кузгатып куя. Зәйтүнәне үзендә калдыргач, куанып бетә алмаган иде Бикә. Үсмер кызны кочагына алыр иде дә, кысып-кысып яратыр иде. Кайчак кочагында кыз бала түгел, гүя аның абыйсы Башман булыр иде. Көн матур, күк йөзендә ашъяулык кадәр генә болытлар йөзә. Шулман елгасының иң биек яр башында шайтан кирмәне утыра. Кирмән янәшәдә генә кебек, ләкин шактый барасы әле. Андагы хәлләр хакында ул ире Хаҗидан хәбәрдар. Әмирнең шайтан каласында да иң кадерле осталары, шуен кыючылары эшли. Күпме кеше эшләвен Акбикә белми иде, әмма аларның әйбәт шартларда торуларын белә. Чөнки ир канат алар хакында һәр чак кайгыртып яши иде. Ул ирнең андый эшләренә бөтенләй катнашмады, әмма бер нәрсәне бик яхшы белә иде. Әмир шуеннан тимер ясатып сата һәм шактый мул табыш ала. Әмирнең тимерне озатучы ышанычлы сәүдәгәрләре бар. Үлдәмир кенәзе Андрей Боголюб белән тыгыз элемтәдә тора. Кашанда урыслар урамы үсеп чыкты. Кайбер урыс сәүдәгәрләре табышның симезен сизеп, Кашанга күчеп килә башлады. Әүвәл бу хәлгә вәзир Исхак канәгатьсезлек белдергән иде. Хәзер ул юк. Хәзер исә хан үзе угланына ризасызлыгын сиздерде. Әмма Хаҗи атасы кисәтүен үз авызыннан ишетмәгәч, тимерне күпләп сатуны дәвам итә. Менә кирмәндә уч төбендә кебек кенә инде. Дивар өстендә 2-3 азат иренә. Баһадирны күрүгә багучы азатлар Йөзбаш Бакырбайга хәбәр иттеләр. Анысы ашыга кабалана капкаларны ачтырды. Асма күперләрне төшертте. Кирмәнгә кергән бер кешене энә күзеннән үткәрәләр. Сорауны гадәттә Йөзбаш Бакырбай үзе ала. Бүген исә Бикәне һәм Баһадирын күрүгә йөгрә атлый каршы килде, шаптарны йөгәненнән эләктерде дә кунакка аттан төшәргә ярдәм итте. Шайтан каласына килгән мусафирның кулында хан ярлыгы булырга тиеш. Ярлык юк икән, калага кирергә хакы юк. Кергән хәлдә дә ерак китә алмый. Аның һәр адымын 4 күзләп махсус куелган азатлар күзәтә. Анда да дүмбә мишләре урнашкан урамга кирергә хаклары юктыр. Әнә ул шайтан манарасы, диде Баһадир Башман Бикәгә. Аны кем ашата, кем ишерә, дип сорады Бикә көлемсерәп. Манарада җан иясе юктыр Бикә. Анда берәү дә яшәми Бикә. Анысын гына беләм, Баһадирым. Бер түгел 1000 ишеттем. Кайдасың Зәйтүнә? Йөзбаш Бакырбай, диде Бикә.
Бирегә Башман Баһадир сеңлесе Зәйтүнә килгәлиме? Булганы юктыр, бикәм. Бөтенләйме? Әйе, Зәйтүнәне күргәнем булмады, кем янына килсен ул монда? Менә анысы сиңа билгелерәктер, Йөзбаш. Син биредә ия, син Каравылбаш. Әйе, мин Каравылбаш, бикә, ләкин Башман Баһадир сеңлесе Зәйтүнәнең кирмәнгә аяк басканы юктыр. Шайтан манарасына керергә исәбем, Йөзбаш. Ихтиярыгыз, бикә, тик Әмир Хаҗига Баһадир ни дип җавап бирер икән? Минем дә башымнан сыйпамас, Әмир. Син кайсы заманда яшисең, Йөзбаш Бакырбай? Бик хәтәр заманда, бикәм, кирмәндә Каравылбаш булып торсам да, манарага ялгышта кирип караганым юктыр. Теләгән идеңме? Әйе, иллә Әмир Хаҗи рөхсәт итмәде. Сезне дә Әмир рөхсәтеннән башка кертмәмдер, бикәм. Акбикә бер мизгелгә икеләнә калды. Чынлап та Әмире ни әйтер? Баш-баштакланып йөргән өчен урышып ташласа? Йөзбаш, бу манараны кем сала? Бабабыз Кубрат хан салдырган диләр, бикә. Ярый, бабабыз Кубрат хан да булсын ди. Тик нигә анда кергән бер кеше? Минем анда керәсем килә, Йөзбаш. Игелегем бире алмамдыр, бикәм. Әмир Хаҗи манарага берәүне дә кертергә кушмады. Мине дәме? Сезнең хакта бөтенләй сүз булмады, бикәм. Баһадирым, кемгә буйсына бу, Йөзбаш, сиңа түгелме? Миңа, бикәм. Шулай булгач нигә дәшми торасың? Буйыр үзенә, бирсен манара ишегенең ачкычын. Ачыгыз ишекләрне. Әвәл диварга менеп карагыз, бикә. Биредәге хозурлыкны кайда күргәнегез бар икән? Шулаймы? Ярый, Йөзбаш, кайсы баскычтан менергә анда? Кайсыннан да ярый, бикәм. Акбикә диварга йөгерә атлый менде. Аңа Башман Баһадир белән Каравылбаш Бакырбай иярде. Иллә ярты баскычны үткәч, Башман Баһадир Йөзбашка кал дип ишарә ясады. Киң диләр дөньяны. Чынлап та киң икән бит. Таң калмалы. Еракта көнчыгыш тарафта җир белән күк изе тоташкан җирдә күгелҗем сүрәт. Шулман елгасы шул күгелҗемләнеп күренгән җиргә кирип югала. Түбән таба баксаң, елгада көймә шаклыгына күренгән караплар. Караплар кемнеке, Баһадир? Яким күчтем сәүдәгәр Болгар калага төшеп бара, бикәм. Акбикә дивар читенәрәк атлады. Түбән карады. Шундук башы әйләнеп киткәндәй булды. Шуны гына көткән кебек, Башман Баһадир бикәнең беләгеннән эләктереп алды. Бикә шым булды. Күзләрен йомды. Күптәнге, бик күптәнге хыялы күкрәген ярып чыкты да, Шулман өстенә акшарлак булып ышып китте. Баһадир Башман да үзендә хис ташкыны дөрләп китүен тойды. Ул бикәне күкрәгенә кыса төште. Акбикә күзләрен ачты, янә Шулманга карады. Текә-текә яр астында ялгыз карама үсеп утыра. Карама картайган, ялгыз үскәнгәме, ботакларын киң җәеп, яр кыяларына тотынырга теләгәндәй, калкып торган ташларга сыенган. Баһадирны беренче тапкыр күргәндәге ялкынлы хисе янә бер кабатланды бикәнең. Бер картлыкта, бер яшьлектә диләр. Әллә соң шулмы бу мәхәббәт дигәннәре дип уйлады бикә. Ул кымшанмады. Аның шулай торасы да торасы килде. Гомере буена, үлгәнче. Бикәнең йөрәге ярсынып тибә. Тәүге катылыгының изе дә калмады. Борынгы болгарлар язык кылган хатын кызны ике аягын ике агач ышына бәйләгәннәр дә, кем аңа шулай дип сөйләгән иде әле? Шәшкә ана. Димәк булган хәл. Әмир Хаҗи ишетсә дә, аны да Баһадирга булган мәхәббәтен инкар итә алмас. Дөресен әйтер. Рәхмәт, Баһадирым. Әллә нишләп башым әйләнеп киткән кебек булды. Бигрәкләр дә биек икән шул. Түбән карамагыз, үтә ул. Акбикә төшү ягына борылды. Бөтен тәнендә Баһадирның көчле кулларын, кайнар күкрәк җылысын тойды. Бикә уена янә тиле бер уй килде. Манарага кирергә һәм үзе белән Баһадирны да алырга. Яратулары чынмы икән? Чын булса, ул анда кирми калмас. Мәхәббәт уттан курыкмый. Манарада шайтан булмагае, Тәңре үзе булсын, ул хәзер үк анда кирер. Минем манарага кирәсем килә, Баһадирым, хәзер үк. Алыгыз ишекләр ачкычын. Ачкычлар Йөзбаштадыр.
Баһадир башман бикәнең күзләренә карау белән үк аңлады. Ихтияры шиктән ашкан, теләгәнен кылыр, тыйма, ирек бир, ни кушса, шуны башкар. Башман Баһадир йөзбаштан манараның ишек ачкычларын сорап алды, тәвәккәл рәвештә манарага юнәлде. Бикә аңа иярде. Кемдер аңа дәште, кайсыдыр тыярга теләде. Йөзбаш хәтта беләгеннән тотмакчы итте. Иллә бикә аңа таба әйләнеп тә карамады. Бүген ул шайтан янына гына түгел, иблиснең үз янына да кирер бер халәттә иде. Иң мөһиме, Баһадир аның белән булачак. Баһадир янында ул үлсә дә үкенмәс. Баһадир манараның ишекләрен киң итеп ачты. Бусаганы атлап кирде, аңа бикә тагылды. Кирүләре булды, ишекләр ябылды. Баһадир үрелеп кенә кисәү агачы алды, ут салды. Баһадир баскычлардан сак кына өскә таба күтәрелә башлады. Йөрәге дөп-дөп типсә дә, бикә аңа иярде. Алар бер-берсенә бер авыз сүз дә әйтмәде. Колак түрендә кан шаулый, ярканатлар бит яныннан гына җилпенеп уза, дымсу, сөрсү ис. Алар икесе дә сүз куешкандай туктап калалар, колак салалар. Тып-тын. Йөрәкләре генә күкрәккә сыеша алмый, бер дулкында тибә. Бикә Баһадирның беләгенә ябышты, ташлама мине дигәндәй йылыша төште. Баһадир дәшми, ул үзе дә сәер бер халәттә, ул сак кына тагын 10-15 баскыч өскә күтәрелә, кулына сарылган килеш бикә атлый. Күккә ашсалар икән шулай бергә. Күккә ашсалар да риза бикә, риза. Тик ул гына янында булсын, тик ул гына курыкмасын. Менә ниһаять күк йөзе күренде. Йолдызлар җемелди. Ни бу? Алар көпә-көндез кирип киттеләр лабаса. Шулай ук озак күтәрелделәрме? Манараның иң югары мәйданчыгына менеп җиттеләр, тирә-юньгә күз ташладылар. Хайран күк капусы ачылганда итте. Үреләсе дә берәм-берәм йолдызларны җыясы. Бикә янә Баһадирга йылышты, Баһадир башман аны кычагына алды. Күптән көткән истән исереп киткәндәй, илереп йөзен үбә башлады. Бикә карышмады. Киресенчә, үзе үк аңа тартылды, аңа йылышты. Ул сөйлә, яраткан кешесеннән сөйлә. Бикә шат иде. Шулмы ул көткән мәхәббәт? Үзен үзе генә алдамыймы? Мәхәббәтен раслау өчен ихтиярсыз иренә үч итеп, күңеленә якын Баһадирга тартылмыймы? Ни бу? Сукырлык галәмәтеме? Ихлас мәхәббәтме? Ихластыр. Ихлас булмаса, шул хәлгә җитеп сөйлмәс иде. Ул аңа үзе үк ярдәм итте. Күзләреннән иреннәрен үпте. Баш очында кайнар йолдызлар биеште. Күңеле белән күккә ашты. Аннары икесе дә айнып киткәндәй тынып калдылар. Ишетәсеңме, Баһадирым? Монда бер нинди дә шайтан юк. Син дә мин генә монда. Син дә мин генә. Ишетәсеңме, Баһадирым? Шу, кем анда авыр итеп сулыш алганда итте? Курыкканга кушкына күрендеме? Төшик, бикәм. Бикәнең төшәсе дә, кузгаласы да килми иде. Ул хәзер шунда үлсә дә үкенмәстер мөгаен. Төшик, бикәм. Юк, Баһадирым. Бикәнең моннан төшәсе килми. Кешеләрнең кутын алган шайтан манарасында бер кем дә юк. Кисәк кемдер бикәне күтәреп алды һәм күз ачып йомганчы түбән таба алып төшеп китте. Бикә хәтта кычкырырга да өлгерә алмый калды. Куркудан, кинәт булган хәлдән тәмам үнсез калган иде. Кычкырасы итте, әмма тавышы чыкмады, куллары әйбер тоймады. Йөрәге гүя бугазына килеп тыгылды. Сулыш алса, ышкынып китәр сыман иде. Бары тик куркудан ярсып типкән йөрәк бар иде. Аны кулына алган кешеме, шайтан үземе бик тиз түбән төште. Аннары тар төн юлдан йөгерде һәм капыл тарлавыкка килеп чыкты. Аңына килде һәм кычкырыр хәленә аягына бастыргач кына исенә килде бикә. Кая качасың, Хода бәндәсеме син? Шайтан үземе, я Аллам? Әйтеп өлгергән сүзе шул булды, аны түбән төшерүче заттан җавап булмады. Хәер, билгесез зат бикә сүзен әйтеп бетергәләгәнче күздән язган иде инде. Алайда бикә шәүлә кирип югалган якка «Баһадирга тимә, Баһадирга тисәң җаныңны җәһәннәмгә улактырырмын» дип кычкырып калды.
Жауап урнына шаркылдап көлгән тавыш ишетелде. Тавыш бикә колагында кайтаваз булып бик озак яңгырап торды. Шунда гына бикә ниһаять үзе белән ни булганын аңлап, шырыйлап кычкырып җибәрде. Бер кычкырды, тынып торып, яна тавыш салды, әмма берәү дә аңа ярдәмгә килмәде. Иң яманы, бикә үзен кайда калдыруларын белми иде. Төн караңгы, күк йөзен йолдызлар шуарлаган, ай кыйпылчыгы әллә кайчан урман артына кирип пускан. Аяк астында ком, ул моны хәтта итеге аша тойды. Кайда ул? Яр буендамы, әллә булмаса шайтан үзе генә белгән җәһәннәм төбендәме? Ни булды аңа? Аны кем күтәреп алып китте? Баһадиры кайда булды? Кайда мин? Кайда әникәем? Ниһаять бикә үз тавышын үзе абашык итеп ишетте. Бая ни кычкырса да тавышы чыкмаган икән бит. Баһадир, башман! Тарлавык буйлап атла, артыңа әйләнмә, диде караңгылык эченнән бер тавыш. Акбикә башта бу тавышка дирт итеп китте. Ахыр төшенде. Аңа буйралар, һәм ул аларны тыңларга тиеш. Ул әкрен генә тарлавык буйлап кузгалды. Бик караңгы булса да, нидер абайлап була иде әле. Әллә инде тарлавык төбе ак ком булганга. Әмер бирүченең тавышы карлыккан, бөтенләй ят тавыш иде. Бикә адымын тизләтә төште. Шунда ул артында гына ират сулышы тойды. Кисәк хәнҗәрен суырып алды, борылды да ят затка кадарга дип кизәнде. Кулы гүя ниндидер каты агачка бәрелде. Хәнҗәре читкә очты. Әстәгъфирулла. Әллә әдәми зат инде? Ул аны хәзер азмаз абайлады. Әдәми затның күзләре генә ялтырый. Йөзенә кара яулык бәйләгән иде. Тарлавык сезнең өчен бердән бер котылу юлы, бикә. Ачуым китермәгез. Сезнең өчен соңы яман бетүе бар. Язмышыгызга рәхмәт әйтегез. Китә бирегез, китегез. Башман Баһадир кайда? Баһадирны елга буеннан табарлар. Аны сеңлесе Зәйтүнә хакына исән калдырдык. Артыгызга борылмагыз, юкса мәңге шунда калуыгыз бар. Бикә йөгерә атлый тарлавык буйлап китте. Кинәт ул үзе белән шайтан сөйләшүенә ышанды. Аякларда буын юк, гәүдә камырдай, шигә тирәсендә гөжләп кан шаулый. Жан фәрманга йөгерәсе иде, әллә нигә куәт юк, буыннар таркау. Ниһаять бикә зур булмаган аланга килеп чыкты. Күккә бакты, йолдызлар юнәлешен шамалап алга атлады. Бары тик шактый җир җиткәч кенә бикә болынга килеп чыкты. Яр буйлап көтүчеләр ушак яга, берәүсе курайда уйный, икенчесе сузып җырлый иде. Бикә аларга акрын гына якынайды, тамак кырды. Курайчы уйнаудан туктады, җырчы ярты сүзендә шым булды. Ут яктысына басуга көтүчеләрнең берсе аны таныды булса кирәк, сикереп үк торды. Бикәбез, диде ул шымлана калып. Әйе, мин бикәгез, диде Акбикә. Әмир Хаҗи бикәсе, көтүчеләр, миңа ат бирегез, атым качты. Акбикәгә бер сүзсез иярле ат китереп бирделәр. Атланырга ярдәм иттеләр. Кай тарафка юл тотса, кирмәнгә барып чыгасын аңлаттылар. Шунда берсе бикәне озата барырга алынды. Бикә тыңшыл атка дәшмәстән озата баручы көтүче артыннан җилле генә юыртып китте. Күп тә үтми, алар кирмән каршына килеп чыктылар. Көтүче исемен атап каравыл башка кычкырды, янында бикә булуын әйтте. Бикәне үз күзе белән күргән каравыл баш Бакырбай кирмәнгә керүгә аттан төшкән бикәнең аягына егылды. Кичер мине, бикә, кичерә күр. Мин гаепле, мин бирдем ачкычларны. Тор, каравыл баш, жуйма ирлегең. Сине гаепләүче юктыр. Башман Баһадир кайда? Бикәм, диде йөзбаш якын ук килеп. Баһадирны кул аяклары бәйләнгән килеш яр буеннан табып алдык. Кычкырып ята иде. Бикә бераз тынычланды. Ләкин тизрәк Баһадирны күрәсе килүен йөзбаш Бакырбайга әйтергә кыймады. Мин ишедем, каравыл баш. Мине җылы өйгә илтегез. Бикәне зата килгән көтүче атын алып китеп барды. Бикә аңа хәтта рәхмәт тә әйтергә өлгерми калды. Бикәне иң кәттә өйгә урнаштырдылар. Шунда кереп мич каршына утыргач кына бикә булган хәлгә кайта алды. Булган хәлне аңларга теләп, манара эчендәге һәр мизгелне күз алдыннан кичерде. Шулай ук бар булган хәлне күреп күзәтеп тордылар микәнни? Я Аллам! Әйе,
Аны сизмәстән күтәреп алдылар. Мәгәр Баһадир янәшәсендә иде иш. Нигә дәшмәде? Аны нишләттеләр? Баһадирны күрәсе, һәммәсендә сорашасы килсә дә, бикә яхшы сынмады, сабыр итәргә булды. Бар булган хәлне әмиргә җиткерүләре бар иде. Иртән иртүк аның хозурына Баһадир башман килеп керде. Бикә юынган, шәчләрен тараган иде инде, йөзендә нур балкый, бит очлары алсуланган. Ул аның килүен көтте, бик көтте. Һәм Баһадир менә аның каршында. Кичер мине, бикәм, мин кичә үт түрдән, диде бикә. Бире кил, әммә көтеп ала алмады. Үзе үк аңа таба атлады. Күкрәгенә башын салды. Бикәм, әйтмә бер сүздә әйтмә. Мин синеке. Кичә мине бәйләп ташладылар. Сөйләмә ул турыда, син исән. Тиздән без моннан китәрбез, үз илебезгә, туган далабызга. Мин синең янда басып торганымны гына хәтерлим. Башыма да сукмадылар кебек. Ят нәрсәдә иснәтмәделәр шикелле. Тәмам аңым җуйганмын. Бикә башын күтәреп Баһадирның күзләренә карады. Шушы мизгелне күптән көткән иде. Киң җилкәле, типсә тимер үзәрдәй сәламәт таза Баһадирның шайтан каршысында мискенләнеп калуы, хәзер исә гаипле кеше сыман бикә алдында акланырга тырышуы көлке иде. Әмма бикә көлмәде. Иң мөһиме, алар исән һәм кабат очраштылар. Хәзер инде аларны берәү дә айыра алмас. Һичкем, хәтта әмир үзе дә. Баһадир бикәне кулына күтәрде. Кая илтергә белми торды. Бикә көлемсерәп: "Мин курыкмыйм, Баһадирым. Мине шайтан үзе күтәреп йөртте", диде. "Әнә тегендә алып кер. Шаршау артына."